Сағынсам айға қарайым. Нағайбәк сәнгатенә, тарихына бағышланған бүгінгі күргәзмә ул Казан өчен бір зур вакыйга. Бүген Казанга Нағайбәк сәнгате, тарихы белән бәйле экспонатлар килде. Аларның үзенчәлеге шул. Алар телләре буенча, гырыф-гадәтләре буенча керәшеннәрнең бер өлеше. Әмма ләкин алар казачы булгач, аларда Оренбург казакларына тартым җырлары, көйләре, гырыф-гадәтләре дә барлыкка килгән. Барыбыз да төрле, сәнгатебез дә, мәдәниятебез дә төрле. Менә бу төрлелекне, менә бу безнең байлыгыбызны саклап калырга кирәк. Унификацияләнгән мәдәнияте булган халык ул мискин халык. Инде мәдәнияте күп төрле, бай булса, демәк аның киләчәге дә булырга мөмкин.